Бүгенге тапшыруны башлыйбыз һәм экраннар алдына яңа Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Ирек Рәхимҗан улы Сайфутдиновны көтеп калабыз. Бүген ул үзенең матур тулган көнен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны тормыш иптәше Халида Фатиховна, кызы Гөлнара, улы Руслан, кияве Рамил, килене Гөлфия, оныклары Эльвина һәм Илнар котлыйлар. Гомере буе үземне киң җилкә артында, бар җил давылдан ышыкланган булып сиздем. Чөнки минем янәшәмдә ышанычлы тормыш иптәшем, акыллы гаилә башлыгы булды. Яраткан гомер юлдашым армия сафларыннан кайткач, Урта Терешка азык-төлек комбинатында шофер булып эшкә керә. Шул чак без гаилә корып, бергә яши башладык. Ул бер урында намуслы хезмәт итеп, хезмәттәшләренең хөрмәтен казана алды. Аның тырышлыгы, җитдилеге күпләрне җәлеп итте. Шул эшеннән ук ул лаеклы ялга чыкты. Ләкин барыбер тик кенә өйдә утырып тора алмый ул. Гел нидер эшләргә омтылып тора. Бүген туган көнендә мин аңа үз рәхмәтләремне җиткереп, хатын-кыз бәхетенә ирешә алганым өчен яратам дип әйтәсем килә. Минем аңа карата хөрмәтем шиксез. Яраткан әтиебез, кадерле бабакаебыз. Әниебезнең сүзләрен дәвам итеп, без дә үзебезне иң бәхетле кешеләр икәнебезне әйтер идек. Чөнки син олы хәрефтән әти безнең өчен. Гомердә дә ардым димәдең. Эштән кайткач та безнең белән уйнарга тырыштың. Бүген туган көнендә әниебез белән тигез гомер кичереп, алда картлык көннәрегезне безнең бәхеткә күмелеп яшәргә насыйп булсын дип телибез. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт әти, син булганга тормышыбыз күгендә. Терәк булдың син һәр вакыт, кирәклесең бүген дә. Безнең өчен мәңге кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Якты караш, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Олы синең биргән киңәшең, туры синең әйткән сүзләрең, шатлык, сөенечтән генә торсын, син үтәсе гомер юлларың. Әти, гомереңдә һәр чак безгә үрнәк булып яшәдең. Безнең өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имин яшәвең. Хөрмәтле Ирек Рәхимҗанович, якыннарыгызның матур теләкләрен күркәм җырга терәбез. Алда да бәхетле булып яшәргә телибез. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти.
рәхмәте, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышы